Менә мин шушы урамда яшим инде, шушы өйдә. Оршада Яхфәр Зияддин улы Шәмиевне гел очратып торабыз. Күбрәк Орша стадионында. Я йөрергә төшә ул, я йөгерә, я чаңгыда шуа. Ул 1938 елның 7 ноябрендә Буа районы Адав Толомбай авылында туган. Без бит инде сугыш балалары авыр заманлар туры килде. Киенергә, шагылырга һәргиз вакытта шикелле спорт корылмалары юк. Үзең нәрсә эшли аласың, нәрсә булдыра аласың. Шул шагыл белән шагылландык инде. Боз каткач, су, күл каткач, боз өстендә шу адыр инде тимер аякта, кар яугач, чаңгыда дибез инде, аның исеме генә чаңгы инде. Ул кыйма тактасыннан үзебез ничек ясый алабыз, ничек булдыра алабыз, шуның белән шуа идек. Менә шуа гомер буе чаңгыда шудым инде бер туктамыйча. Башта мәктәптә, мәктәп командасында чаңгы ярышларында катнаштык. Буа районы күләмендә безнең мәктәп 7 еллык мәктәп укучылары арасында беренче тапкыр район чемпионы булдык. Аннан соң инде Буага күчтем укырга 10 классны Вахитов исемендәге мәктәпне тәмамладым. Мен татар мәктәпне тәмамлагач армиягә алдылар. Армиядә 3 ел хезмәт иттем. Авиациядә хезмәт иткәннән соң мине яхшы хезмәт итү өчен үрнәк солдат буларак укырга җибәрделәр. Физик тәрбия факультетына, педагогия институтының. Аны уңышлыгына тәмамлаганнан соң юллама белән Оршага килдем. 7 бала үсә алар. Казан педагогия институтын тәмамлаганнан соң юллама белән Орша районына эшкә кайта. Оршага килүемә бер дә үкенмим. Минем бик бәхетле булдым Оршада. Үземнең тормыш иптәшемне таптым. Эш урыны бик яйлы, уңай булды. Директорлар белән уртак тел табып эшләдем. Эшемне яратып эшләгән, нәтиҗәләр дә булды. Нәтиҗәнең җимешләрен дә күрдем. Шуның белән мин үземне бик бәхетле дип саныйм. Шулай итеп ул гомерлеккә Орша районында кала. Башта Оршаның 2нче мәктәбендә, аннан 1нче мәктәптә һәм 1967 елдан Орша педагогия училищесында физик тәрбия укытучысы булып эшли башлый. Яхфәр абый балачактан чаңгы ярышларында 1нче урыннарны алып килгән спортчы. Хәтта ул 1980 елда Мәскәүгә барып, 22нче җәйге Олимпиада уеннарын карау бәхетенә ирешә. Менә инде пенсиягә чыккачта мин әле һаман спорт белән шөгыльләнәм. Районда булган һәр спорт чарасында, ярышларында катнашырга тырышам. Менә бу елгы уку елында гына әле шахмат шашка ярышында, балык тотучылар ярышында, уйнагыз гармуннар, автобабай ярышында, чаңгы ярышларын әйтеп тә торасы юк инде. Һәммәсендә катнашырга тырышам. Күп очракта әле призлы урыннарда була, бүләкләрдә алам. Менә шушылай гомер узайны бүгенге көнгә кадәр бер дә тик торган юк. Үзебезнең иебез, иде үз иең булгач эш җитәрлек була инде бакчада, аларны бакча казу, шүпләрне утау, һәм су сибү, аннан соң уңышларны җыю. Буларны мин барысында үзем генә эшләмим инде. Кызлар килә, внучкалар килә, алар оныкчыклар, алар ярдәмендә бик уңышлар алабыз, файдаланабыз бакчадан. Иш вакытында эш җитә, эш туктап торганда балыкка йөрим, җәя йөрим. Көн сайын мин иртәнге физиораткага йөрим. 3 километр йөреп кайтам һәр көнне ел әйләнәсендә. Өлгердә кеше инде Яхфәр абый. Автобабай 2021 бәйгесендә 2нче урынны алды. Елда үткәрелә торган масса күләм чаңгы юлы ярышларында катнашмый һәм ветераннар арасында урын алмый калмый. Менә бу гармунны минем олы абый алды. Үзе бик ирен алмаса да миңа мөмкинчелек булды өйрәнергә. Авыл җирендә ул вакытта
зур кырылмалар, юк инде бердән бер клуб, кичү турулар, менә шул кичү туруларда унизар егенде урамга чыккач инде менә шушы ки белән урам буйлап җегетләр булып, малай вакыттан ук җырлап йөргән кешеләр инде без. Хәзер үсеп җиткәч төрле шәһәрләрдә яшибез. Бер иптәшем Чиләбедә бергә укыган укучы, авылдагы егетләр бергә җыелгач, урамда кич җырлап йөрибез. Икенче көнне бөтен авыл шаулый инде. Тагын булар кайтканнар икән дип. Мактаулы исемнәрен һәм зур бүләкләрен ул 11-не санап үтте. РСФСРның халык мәгарифе отличнигы, ТАССРның иң яхшы физик культура хезмәткәре, Татарстан Республикасының лаеклы физик культура хезмәткәре. 2000 елдан исеме Татарстан Республикасының спорт алдынгылары китабына, буа һәм Орча энциклопедиясына кертелә.